Біздің татар халқы бетінде ол ғырып ғадетлерге бік бай, әлі міне көптен түгілгіне біздің ерізге ұраза, Рамазан ойлары ұзып кетті, ұлық бәйрәмләрі біз болды. Біздің халық ұл бетінде шындай тілнақ, әм шеста тәртіпілі халық. Хәтті міне шушындай Рамазан ойларында никах мәжесілерінде біз сирекіне өткәрәбіз. Әйінді той мәжесілерін бітінләйді өткәрмейбіз шылай бет. Хәм міне мен сізге, міне уразадан соң, никах өткәргәннән соң иң беренче зифаф кишәсе хакында хикәямне сөйләп китим әле. Зифаф кише. Ниһаят 38-нче яшен тутырган кызны Гадлиян да иләнде. Иләнәң ише бик озак тилмереп йөрде ул бишара. Һәм менә аларның рәхмәте белән күрше авылның кияүгә чыга алмыйча картайган Зөлхәбирә белән таныштырдылар үзен. Зөлхәбирә Гаделянар ауылының 9-нче классын бетереп, яңа гына СПТУ-га укырга килгән кыз белән бер бүлмәдә тора иде. Шул кызга ияреп, бәрәңге алырга кайткач таныштырдылар Гаделянны булачак хатыны белән. Дөрес, алар арасында гыйшык-мыйшык дигән нәрсәнең хәрефе дә юк иде. Ләкин ялгызлыктан туйып, тамам гарык булганга күреп, озакка да сузмыйча никах укытырга булдылар. Менә никах та укылды. Мулла бабай укы баша бешеп эшләрен бетереп киткәннән соң, Гадлиян эшке бер тантана белән мунча ягарга җыена башлады. Дөрес, иске инде Гадлиянның мунчасы үзенең айрып торадыр иде бит. Тик менә болай тормышлар да түгәрәкләнеп киткәч, яңасын да салып куярлар Аллаһы буйырса, Гадлиянның кулы эшкә бара аны. Күп итеп, кызыл итеп якты Гадлиян мунчасын. Бөтен казаннарға, ләгәннәргә суларны тутырып бетергәннән соң бик мөһим эш кыргандай өенә юнәлде. Өйгә кайтканда Гаделянның күз алдына Зөлхәбирә белән мушада булса хәлләр килеп басты. Аның йөрәге кошылдан каты итеп бер-бер ярсып-ярсып тибә башлады. Өйгә кайткач, Гаделян белән Зөлхәбирә бүген кич беренче тапкыр бергәләшеп керәсе мунчадан оялып, бер-берсенә карамыйча гына күп итеп, шипер-шипер итеп шәй эчтеләр алар. Гаделянның йөрәге мунча вакыт якынлашкан саен тагын да катырак итеп авырттырып тибә иде. Зөлхәбирәнең үз хәле хәл, соң уянышмыни, 40 яшеңне тутырып килгәндә беренче тапкыр ир кешеләр шәп-шәрә килеш мунча кереп карады. Ул мыскының инде хәзердән үк кашыгыннан чынаягындагы шәйе түгелеп китте. Хәтта ул астка карап, сыктап, елап та җибәрде. Әкренләп караңгы да төште. Гаделян керосин лампасын алып, мунчаны карап кайтырга дип чыгып китте. Оялып, оялып атып башлаган икән инде каушаудан, ә? Булай булса ашарга, күбрәк итеп ашарга кирәк диде Гаделян, һәм үзенең каушавын басырга тырышып, күп белле күлләргә кунса. Дип сызгырып та җибәрде. Шәп булган икән мунча. Гаделян ашык мишагына мунча сибиркесе пешерде, кызыл таш өстенә ромашка суы сипте, һәм керосин лампасын тәрәзә төбенә куеп, мунчадан чыгып китте. Мунча белән мәш килгән арада ырылдылып торган икән бит теге хәерсез уйлар. Гаделянның күз алдына дигән гадәткә хәбәр бер мунчада басы хәлләр килеп басты. Аның йөрәге тагы да катты итеп, менә килеп чыгардай булып тибә башлады. Һәм ул татлы уйларга шумды. Хәтта үйіне қайтып жеткеш тә, өзінің татлы уйларынан орын алмайша, үй алды бөренесінә сүйеліп басып тұрды ол. Бары тек ішінен суық кіре башлағаш қына, оңына келіп үйге кірді. Зөлхәбирә мискен бұл уақытта бітінлей де кішілейіп, қаруа четіне сүйініп отыра еді. Мунша! Әзір! Дейді Гаделян, әлләнінде өзіне де танышылмаған емсіз, қорлыққан тауыш білән. Зөлхәбирә мискен бу сүзне ишеткәч, сөннәткә утырта торган бабайдан башкан кешкенә малай сыман бөтенләй дә бәләкәйләнеп калды һәм сузып елап җибәрде. Шуламайны син! Соң, балашага түгел бит инде син оялып торырга. Менә, мә, сөлгене ал да, бар инде, бара тор инде шул мунчага. Диде Гаделян һаман да шул ямсыз тавышы белән. Зөлхәбирә мескен
Иңіне осылған сүлгіні иденнен үстіреп, ауа түне. Ишік яңақларына тұтына-тұтына, үй алдына шығып кетті. Ғаділян Зүлхәбірә мұншаға кеткеннен соң қабат үстел артына тұрып көп етіп шай ішті. Түгәрәк итеп пішірілген алты көкей ашады. Һәм тиз генә аягына тұрып басты да, «Я Ходайым, үзіңе тапшырдық» деп дәррәу қозғалып идәндә шығып китте. Мунча тәрәзәсеннән сыйык кыра булып ут яктысы дөркеләйде. Менә хәзер мунчага барып җиткәч, «Ойлам, җикенә кереп шыгырбыз икән соң мунчага, куркам бит!» Ғаделгән кабалана-кабалана мунча шылана ішенә килеп керде, һәм үзенең килеп җиткәнен сиздереп, тамак кырып койды. Һәм тиз-тиз күлмәк төймәләрен ышкындыра башлады. Қоясың инде қаһар сукыр ашыққа чакта күлмәк төймәләр тауып булмый деп қоясың инде қаһар сукыр тауып кырап булмый дип күлмәк төймәләрен. Ғаделияның тәмәк төзе шабасы қалмады. Ул бер кинода күргән анархист матрос шикелле күлмәген белән бергә майксын умырып төшерде. Ярар, шурсным, яңа сораларбыз. Тек менә шалбар белән булай кыланырга ярамас. Әлі бит мұншадан кері киініп тәшіғасы бар, дейді Ғаділян. Хәм тез-тез шалбар түймелерін ұшқындыра бастады. Қоясың үнді қағар соқыры шалбар түймелерді. Бір түйме ұшқынды, екіншісі де, үшіншісі де. Салырға мы? Юқ мы? Салырға, дейді Ғаділян. Хәм тез гына шалбарын тізіне қайды түрді де, өзін-өзін білештірме шағдан кері көтеріп қойды. Я Ходай, я. Нишләүм соң инде бу. Соң Зөлхәбирә дә шишенеп беткәндер. Ул да бүтән әйберсен салгандыр. Салырга кирәк, диде Ғаделян. Һәм тиз генә шалбары белән бергә торып сигенә тирәп чөрде дә, шиланның әллә кая караңгы почмагына ыргытып та берде. Менә булды да. Менә инде мин әзер. Инде хәзер бүтән кешене бүтін қиылықны жиып ішке Зүлхәбирә янына ғына кіресі қалды. Ғаделияның жүрегі тағын шылай қолтитып ауыртып тибе башлады. Ол үзіні қаушаған басырға тырышып, үгіз шикіл етіп, дүррән етіп сулы шалды, һәм тиз гына мұнша ішігін ашты да, дәррәу ішке де келіп кірді. Ләкин күні бойына барған нерв киеренкілігі үзенекен иткән идинде. Ғаделянның кинәт күз аллары қоранғыланып китте, башы әйләнде, һәм ул аңын жуйып, ләүкә астына барып төште. Әзер Хәбирә бу вакытта әле дә булса Ғаделян белән беренче тапкыр кересе мунчадан оялып, Өй алдындағы шаршау артында сүлгісін шәйнәп, шыңшып, елап, басып тұрайды.